Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы, танылган каллиграфия остасы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Нәҗип Накаш. Нәҗип абый, исәнмесез? Исәнмесез. Нәҗип абый, Накаш сүзе ул инде безнең орнамент ясаучы кеше дигәнне аңлата, шулай бит? Шулай, Накаш ул бизәк, гарәптән тәрҗемә иткәндә, Накаш ул бизәкне ясаучы, шуның белән шөгыльләнүче. Киң мәгънәдә график дип тә әйтергә була. Менә сезне инде бүген татар җәмәгатьчелеге, татар дөньясы Нәҗип Исмәгыйлев дип әйтсәк, таныр идем икән. Йөзегезне күрсәтмичә дип әйтим. Юктыр мөгаен. Чөнки мин инде 90-нчы еллар башыннан ук бу тәхәллүсне алдым. Псевдонимны кушаматны татарча әйткәндә. Ни өчен алдым? Чөнки Исмәгыйль фамилиясе татарда бик нык таралган. Җитмәсә шул вакытта Нурислам Исмәгыйлев дигән берәү фотограф бар иде. Аның фотолары чыгып тора. Исмәгыйлев. Галиябану спектаклендә Исмәгыйль бар иде. Шундый образы. Шуннан соң мин уйладым, туктале, мин бит әдәбияттан да килгән кеше. Псевдоним алдым дип. Һәм менә шушы кушаматны алдым, миңа туры килеп тора ул. Әйтәләр бит, кеше башта исем өчен эшли, яши. Аннан соң кайсыдыр вакыттан соң исем ул кешегә инде бүгенге заманча сүз белән әйтсәк, дивиденд китерә башлый, файда китерә башлый. Менә сезнең тормышыгызда ул аңлау бар иде. Менә мин әле исемне булдырыйм, аннан соң исем инде кайчандыр минем файдага эшли башлар дигән. Әллә ул менә ничек тә тормышта үзеннән-үзе шулай килеп чыкты? Син шушы исемне алгансың икән, шушы исемгә син лаек та булырга тиеш. Накаш икән инде син шушы накышны матур итеп ясарга тиеш. 26 яшьтә гадәттә инде безнең кешеләр дип әйтик, югары уку йортын тәмамлыйлар. Тәмамлыйлар, өйләнәләр, балалар була, тормыш коралар айым. Сез әле 26 яшьтә төп йорттан дип әйтик, төп нигездән чыгып кына киткәнсез. Менә төп нигездән инде шушы яшьтә чыгып китәргә, минемчә нинди дә булса, саллы, җитди сәбәпләр кирәк була торгандыр. Беренчедән мин үзем шактый юаш характерлы, тыныч характерлы, чәчәрәмә дип атыйлар бездә, чәчәрәмә кеше түгел. Икенчедән мин гаиләдә өлкән бала, безнең авыр еллар, колхоз еллары, хезмәт хаклары зур түгел, әти-әниләргә 6 баланы тәрбияләү кыен икән мин күреп торам. Мин инде мәктәптә. Сездә инде зур җаваплылык өлкән бала булгач. Инде мин менә бездә шул пишәне әзерләү, утын әзерләү һәм башка эшләр шактый авырлык белән эшләнә. Бездә җир аз, урын аз, мал асрарга кыен. Әти-әниләр көч-хәл тырышалар, әлбәттә, балаларны югары дәрәҗәдә яшәтергә тырышалар. Минем әни бигрәк тә шушында ярата. Мин инде менә шушы әти-әнигә булышам дип тә калдым бер караганда. Икенчедән инде менә миңа бу әдәбиятны бик ярата идем, мин күп укыйм, һәм менә шушы мәктәпкә эшкә чакыргач мин шунда риза булдым. Мәктәптә эшләп калу нияте булмадым. Менә нинди булса этәргеч бирделәрме сезгә? Менә Казан нәрсәсе белән сезне үзенә тартып китерде? Мине дә әзме мәсьәләтем бар икән, миңа үземә дә әйтәләр иде, үзем дә сизә идем. Инде мин мәктәптә эшли башлагач бер кадәр Крупский исемендәге Мәскәүдәге халык институтына, сәнгать институтына укырга да кирдем, 1-2 ел укыдым. Укырга да кирергә талпыныш ясап карадым. Рәссам булырга минем хыялым бар иде, әлбәттә. Менә шушы кичкенәдә мин үсендереп килгәч, инде бездә бит инде безнең заманда корыш каләм белән карага манып, матур итеп язу дәресләре бар иде. Шундый дисциплина бар иде. Мин һәм шунда минем шунда сәләтем ачылып китте. Мине укытучылар мактый башладылар, мин язган әйберләрне башкаларга күрсәтү өчен алып куя башладылар. Һәм инде 5нче класста мин инде стена газетасына рәссам булып эшли башладым. Битергәнче рәссам булдым. Күрәсең, менә шушы минем сәләтем, мин инде шушындай хыялым бар иде, әлбәттә, рәссам булырга. Художество училищесына киреп карадым мин, ләкин миндә теге мәктәп юк. Натурадан ясау, без бит инде авыл мәктәбендә андый нәрсәләр юк. Бит инде
Теорияга нигезләнгән практик эшләрегез юк. Практик эшләр. Мин инде ясап карадым, ләкин мин композициядән минем билгем түбәнрәк булды. Натуралдан ясадым, әлбәттә, анда мин анда кira алмадым. Шуннан соң инде мин мәктәптә кайтып иркенләп эшләдем. Менә мин сезне әйтер идем, сез әдәбият белән рәсем сәнгатен ничектер менә шулай берләштергән, шундый оста галим дип әйме. Сез бит инде белемегез буенча татар филологы, татар теле әдәбияты тарихы факультетын тәмамлаган кеше, 30 елдан артык Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел әдәбият һәм сәнгать институтының кулъязмалар бүлегендә хезмәт куйгансыз. Шулай бит. Менә сез әдәбиятның тарихын төпләп, җүпләп өйрәнгән рәссам. Менә бүгенге көндә бар безнең рәссамнарыбыз элеккеге сюжетларны алар төшермәкче булалар, төшерәләр китапларга, әйме борынгы чорны дип әйтик. Менә ни дәрәҗәдә аларның сурәтләре әдәбият тарихына, безнең элеккеге булган чыганакларга нигезләнә? Ни дәрәҗәдә алар белеп бетерә безнең әдәбиятны? Менә чынлап та мин инде кечкенәдән үк үзебезнең татар әдәбиятын яраткан, укыган, татар әдәбиятын гына түгел, гомумән китап укып үскән кеше мин. Без керосин лампасы яктысында китап укып үскән буын. 60-нчы елларда гына бездә электр кирде авылда, башта теге трактор двигатель белән куелган генератор андар инде бөтен системага таштырдылар. Менә шуңа күрә әдәбиятны күп укырга туры килде. Телевизор юк безнең заманда. Һәм мин шушы әдәбиятны укып бөтенләй хыял дөньясына чумайдым. Һәм менә минем инде мәктәптә укыганда да менә сочинениялар яздыралар иде. Безне бик көчле укытучылар укытты. Мәрьям Музаффарова бар иде безнең Куршавынлык, ләкин үзе гомер буе безнең авылда торды. Минем һәр вакыт шушы сочиненияларны укып, мине мактый торган иде, үсендерә торган иде. Һәм менә әле мин мәктәптә аның белән бетергәч бит әле бергә мәктәптә эшләде аның белән. Ул миңа һәр вакыт әйтә иде: "Нәҗип, бу сәләтең белән, бу талантың белән калмамында бар укы" дип. Мин инде 7 ел укытканнан соң гына шушы фәннәр әзерләп бетергәч кенә университетка укырга бардым. Һәм шунда инде яхшы гына имтиханнарын биреп укырга да кирдем инде. Һәм менә бу шушы әдәбият белән киттем бит инде татар филологиясе бүлеге. Һәм анда да менә шушы әдәбият белән шөгыльләндем. Һәм нәрсә менә элеккедән мине хыялланган гарәп язуында университетта. Ул электән үк керә иде инде иске татар язуы үрнәкләрен беренче курслардан укыталар иде аны. Шул бер семестрме, 2 семестрме ул да керә иде. Ләкин безне бәхеткә каршы гарәп телен, чит тел урына укыта башладылар. Һәм менә без кергән елны безнең Лина Калимуловна Тажиева дигән укытучы Ленинградта укып кайткан. Ул үзе менә шушы Биектау, Варшава дагы авыл Ямашерва авылы кешесе әйме. Менә шушы гарәп телен укырга туры килде. Менә шушы гарәп язуын белгән аркасында менә борынгы әдәбиятка кирип китәргә мөмкинлек туды миңа. Менә борынгы әдәбият дип әйттем, менә аның нигезләрен белми торып, нәрсәдә булса иҗат иткән рәссамнарның эшләре сездә нинди фикерләр тудыра? Шул, менә бездә бит инде бигрәк тә менә соңгы заманда андый каллиграфия мәктәбе юк. Гадәттә үзешчәнлектән башлана, башка эшләр, яхшы эшләрдән копияләр ясау. Һәм әле менә чит илдә укыган безнең 1-2 кеше бар. Алар да бит инде теге филологияны үтмәгән, борынгы әдәбиятны бик белеп тормыйлар. Алар гарәп телен беләләр, Коръәнне яхшы беләләр, хәдисләрен беләләр. Һәм бик матур итеп шушы гарәпчә язуларын язалар. Ләкин аларга менә үзебезнең күптәнге булган шушы көнчыгыш әдәбиятына бик якын торган татар әдәбиятын белү җитми. Безнең бит алтын нурда шигырь әдәбияты гаҗәеп бай, көчле әдәбият. Анда нинди генә шагыйрьләр юк, нинди генә проза әсәрләре юк.
Кутупның Хысрау шигырене 11,000 юллык шигыри роман. Андагы афоризмнар, андагы мәкаләләр бик татарча язылган. Аннары Нақшил Фарадис не белән, проз белән язылган зур әсәр. Пайгамбар тарихы хикәятләр анда гаҗәп, Саиф Сарайның шигырьләре. Менә тагын Хисам Катиб, Җимҗимә Султан. Гаҗәп җырлап тора торган шигырьләр, шундый философик фикерләр, тирән фәлсәфә. Менә буларны күп кеше белми. Безнең менә бу каллиграфларны аны шулай туры килгән, кызганычка каршы. Чөнки аларга андый белем бирелмәгән. Аларның иҗатында менә сез профессионал күзлектән аны күрә торгансыздыр. Ул бит гади тамашачы күзенә ул күренмәскә дә мөмкин. Шулай бит. Күренми, алар күбесенчә түгел. Ләкин хәзер бит инде гарәп язуын бик күп кеше белә. Безнең замандагы кебек түгел. Мәсәлән, мин 74-нче елда укырга кердем. Аллаһта кем генә белә иде гарәп язуын. Хәзер бит менә 90-нчы еллардагы реформалардан соң динебезгә кире кайту, үзебезнең мәдәни мираска кире кайту хәрәкәтеннән соң бик күп кеше белә хәзер. Мәдрәсәләрдә укыталар менә. Һәр мәчеттә хәзер гарәп язуын укыталар. Мөхәммәдия мәдрәсәсендә бик көчле әзерлиләр. Укый белүчеләр шактый күп. Яшьләр арасында да бар. Менә алар аны айыра. Менә әле мин мәктәптә укыган елларда, бу инде 70-нче еллар ахыры, 80-нче еллар башы, безгә укытучылар әйтә торганнар иде, матур язу ул ярты гыйлем дип. Менә сез әйткәнчә матур язу дәресләре керә торган иде, әйме? Менә бүген мин күзәтеп торам, балаларны да дәфтәргә язганнарында, бүген инде күбрәк гаджетлар, смартфоннар, компьютерлар заманында менә бу матур язу, ярты гыйлем дигән төшенчә ул ничектер юкка чыгып бара түгелме? Чыгып бара, әлбәттә. Хәзер мәктәптә матур гомумән язуга игътибар юк. Менә мин үземнең оныкларымны күрәм бит инде. Мин аларның язуын күреп ишем буша. Шундый өйрәтеп тә максат булам, ләкин барыр искезгә төфәләрдә китәләр. Чөнки каләм тотарга да өйрәтмиләр. Гомумән аңа сорау юк булса кирәк. Белмим кайда гына аны кайсы гына гимназиядә укыталар икән менә. Чөнки бит матур язу дисциплинага өйрәтә. Нигә? Сабырлыкка өйрәтә. Пөхтәлеккә, кул белән күз арасындагы бәйләнешне, баш мие белән менә бу нейроннар арасындагы бәйләнешне. Ул гомумән кешене пөхтәлеккә, үзен карарга, үзенә игътибар итәргә, үзенең матур язуын күреп яратырга хмашаулый менә бу аны өйрәнмәү. Өйрәнү әлбәттә яхшыга, әлбәттә. Сәбәпләре нәрсә булырга мөмкин? Менә шу замана шигырь, әлбәттә технологиялар үзгәреше, һәм аны бик кирәге дә юк сыман кебек тоела. Элек бит инде ул бөтен нәрсә язу белән, кул белән яза идек без инде. Хәтта әле менә бу гади теге карага манып яза торган кырыш каләмнән соң без авторучкаларга күчтек. Аннары не беләм теге шариклар ушкага күчтек. Төрле технология һәм үзгәрә, җиңелләшә. Менә шуңа күрә онытыла алар. Һәм хәзер бит инде гел нигә клавиши белән язу, клавиши. Әле клавиши белән дә тутырып язмыйбыз. Менә кешенең почеркы дип әйтәбез инде язуына карап, ул кеше турында нинди мәгълүматларны белергә, итергә мөмкин, Нәҗиб агай? Тәҗрибәле кеше аны сизә, аны хәтта теге характерында белеп була, аның кызу характерлымы, сабырмы, тынычмы, ул теге нейме дисциплинированныймы, үзен карыймы, үзенә игътибары бармы, яки таркаумы, шуны сизеп була язу буенча. Менә криминалистлар аны бик яхшы айыралар. Алар бик аз. Аны крипто фәлән дигән төшенчәсе бар аларның. Алар бигрәк тә айыралар. Менә шәхеснең хәтта кем икәнен дә әйтеп бирә алырлык шундый криминалистлар бар. Мин дә әзме күпме айыра аламады. Сезгә мөрәҗәгать иткәннәре булмадымы? Мондый текстолог буларак. Юк, мөрәҗәгать иткәннәре юк. Менә каллиграфия сәнгате дибез инде без нимә, каллиграфия ул безгә Болгар чорында ислам дине белән кергән дип әйтәбез, гарәп графикасы белән инде аңа хәзер 1100 елдан артык.
Менә шушы чор эчендә каллиграфия сәнгате зур үзгәреш кичердеме? Ул төрле вакытларда төрлечә. Бу дәүләтнең социаль хәленә карап, көчле хәленә, көчсезләнүе, башкалар кулына төшүенә карап, гел үзгәреп торды. Безнең менә Болгар чорыннан бары тик кабер ташларында гына бар. Анда да әле 11-12 гасыр кабер ташлары юк. Ул күрәсең, ул кабер ташы кую ул заманда әле булмаган. Кем әйтмешлек, модага кирмәгән. Ул әле 13-нче гасырның ахырларында, 14-нче гасырда башлана. Менә безнең Болгардагы зур-зур мотор язылган кабер ташлары, алар шушы Алтын Урда чорындагы Болгар дәүләтендәге кабер ташлары. Менә шушы вакыттагы инде ташлар шактый юк, югары дәрәҗәдә язылган. Димәк, моны мотор итеп яза торган каллиграфларда булган дигән бар төшенчә. Аннары металлга эшләнгән әйберләр калган шул заманнан. Менә анда да мотор гына каллиграфия эшләре бар. Акчалар калган бит инде. Татарча язылу акчалар бар иде. Менә инде аннары менә безнең теге Идел буендагы сарай шәһәрләр, башка шәһәрләрдә бик матур биналар булган. Алар теге ни белән керамика белән бизәлә торган, керамикада язулар да булган, орнаментлар. Менә археологлар тапкан шушы керамик кисәкләрдә күренә шул хәтле югары дәрәҗәдә башкарылган язулар да, орнаментларда. Мен шунда кайбер орнамент кисәкләре буенча үзем дә файдаланып, үземнең шамайларыма керткәнем бар. Менә каллиграфия сәнгатенә безнең бит инде укытучы, укыта торган уку йортларыбызда бар. Ялгышмасам, Россия Ислам институтында каллиграфия дәресләре керә. Һәм менә ишетүемчә, шушы юнәлеш буенча укырга кергән, анда 10-гә якын шәкертнең инде уку азагына берничәсе генә турып кала. Ягъни шәкертләр бер артлы кыела уку барышында. Бу нәрсә белән аңлатыла? Бу анда укытучы Рамил Насыйбулловның бик көчле теге классик традицияләргә таянып эш итүче булуы белән дә бәйле. Аңа нәкъ шул югары таләпләр куя. Ләкин хәзерге заман кешесе беләсез бит инде, ул озак итеп утырып, һәр көнне эшләп, һәр көн язарга кирәк бит. Аңа күнекмәгән. Аңа бик сирәк кеше генә аның шушы ниенә, шушы куйган таләпләрен үтәргә мөмкинлеге була. Мен үзем мәсәлән, ул Ислам университетында укыттым заманда 2000-2006 еллар тирәсендә, ләкин минем методым бик гади иде. Мин беренче курста әзерлек курсларындагы шәкертләргә беркадәр ничек каләм тутарга, ни белән туш белән ничек язарга икәнен өйрәтә идем. Һәм мин каләмне дә бик гади теге кул астында була торган плакат каләм белән язарга өйрәттем студентларны. Аларга файдасы тиде минемчә. Кайберләре аларның матур гына язучы булып киттеләр. Хәтта менә ул вакытта казаклар да, үзбәкләрдән дә укучылар бар иде, чеченнар бар иде. Аларга да мин өйрәттем. Менә шушы аларга язуны өйрәтәм, күрәм, текстны бирәм. Үзем шуларда да мин әдәбияттан нәрсәдә булса сөйли идем инде. Яки бер мәзәк, яки бер хикаят белән шулай итеп икесен бергә алып бара торган идек. Нәҗиб абый, сез каллиграфиядә үз стилен булдырган уста. Менә уста дигәннән минем күз алдыма шунда ук балта осталары килә. Чөнки без инде яшьтән, балачактан балта осталарын күреп үстек һәм балта осталары алар элек авылның тоткасы дип әйтергә кирәк. Бүген генә аларның профессиясе ничектер менә инде икенче планга күчеп бара, һәм анда шул заман таләпләре, төзелешнең алга китүе әйеме. Элек авыл урамы буенча барганда һәрбер йортны карап, менә бу кайсы йортны нинди балта остасы эшләгәнен аерып буладыр. Аларның үз йөзе, үз стиле була торган иде. Тәрәзә йөзлекләрендә, анда бүрәнәләрнең ничек итеп урнашуында, такталарны ничек итеп кадаклавы барсы бергә ул сөйләп бирәдер устаның кулын. Менә ялгышмасам, сезнең әтиегездә әллә туганнарыгыз арасында балта осталары бар? Мен аны кайдадыр язган идем, яки шушылай сахаба интервью вакытында әйткән идем. Чынлап та мин шушы балта осталары нәселеннән киләм. Менә уста менә аерыла дип әйттем бит, һәрбер устаның күренеп тора бизәгеннән. Менә сезнең эшегез, сезнең стилегез башкаларныкыннан аерылу үзенчәлеге нәрсәдә дип әйтә аласыз?
Айрылу үзенчәлеге мин теге яшьтән үк шушы татар бизәкләрен күреп үскән кеше. Мәсәлән, минем күрше авылдагы әнинең туган авылында, минем баба йортында, йортта нинди генә чигүләр юк иде анда. Анда кашыгалар, анда ашъяулыклар, анда тәрәзә өлеңгеләре, барсы да чигелү белән. Минем бабайның 6-7 кыз булган диме. Һәм күбесе, әле мин кичкенә вакытта әле кияүгә чыккан апайлар бар иде, алар чигәләр иде. Гаҗәеп матур күренеш менә. Бу миңа яшьтән үк менә бу сиңгән. Аннары бабайның 2 тәрәзә арасында зур шамаил тора. Бу шамаилне безнең авылдагы бер оста ясаган. Безнең авылда шундый оста бар иде. Үзе бухгалтер булса да, гарәп язуын белә иде, динне белә иде, һәм тирә-юньдәге бер 30 километр диаметрдәге радиустагы авыллар аңа шыпырт кына килеп эшләтә иде. Улакта тыелган әйбер бит ул. Коммунистлар улакта тыя. Атеизм чыры. Ләкин минем бабай аны ясаткан, һәм зур итеп ясаткан. Күрәсең, аңа акча җәлләмәгән ул. Менә бут беленсә менә яшьтән сеңеп калган. Һәм менә мин беренче теге язуларны башкаргач та, әле минем каллиграфиядан теге мәктәп үтмәгән кеше бит инде мин. Хәвәскәрлектән килгән. Хәзер дә миндә хәвәскәрлек шактый көчле. Мин үземне теге халыкчан Иран, Төркия каллиграфлары кебек классик дәрәҗәдәге каллиграф дип санамыйм. Мин үземнең дәрәҗәмне бик яхшы беләм. Шуңа күрә мин аңа омтылмыйм да, чөнки мин инде соңга калдым. Аның өчен миңа 6-7 яшьтән бу мәктәпне кирәк иде, аларга кебек. Һәм мин шуңа күрә мин үзебезнең татарга якын булган стильдә иҗат итәм. Аңлаешлы берничә мин почерк кулланам, насих, сүлес, куфи һәм бик аз гына инде тагълик. Менә тугра бар, шәҗәрә бар, сез әйтеп шамаил бар. Аның беренче икесе тугра белән шәҗәрә ничектер әле бу менә атеизм чырларында, Советлар Союзы чорында алар бөтенләй халыктан ничектер аерылган, ишетелмәгән сүзләр иде. Шулай бит юнәлештә. Ничектер алар тыелды, онытылды. Менә шамаил ул барбер безнең тормыштан аерылмады кебек. Менә шул ук авылларда, бигрәк тә өлкәнрәк кешеләре булган йортларда, ишек өсләрендә, үй түрләрендә гарәпчә язылган һәм аларның нидер кыса ишенә, рам ишенә тыгып куелган, иленеп тора торган шундый гарәп язулары, бәлкем инде без аны ул вакытта әле шамаил дип исемен дә белмәгәнбез. Менә моның шамаилның менә шушы сәнгать буларак да, хәтта атеизм чорында да сокланып калуы нәрсә белән аңлатырга? Бу халыкның ислам диненең көчле булуы, рухында яшәүе. Никадәргә тыймасыннар, халык барыбер үзен ислам дине әһеле итеп хис итте. Һәм шушыны аның чынлап та ислам әһеле, аны менә шушы Коръән аятлары саклый, Пәйгамбәрнең хәдисләре саклый, һәм шуның белән ул шушы юнәлештән бара икәнлеген сиздерү өчен генә булса да, хәтта ул язуны белмәсә дә, укый алмаса да, үзенең ислам динендәге йорт икәнен, ислам динендәге кешеләр, әһелләр икәнен сиздерү өчен ул аны элеп куя иде. Һәм ул аңа чын күңелдән ышанып, аның әле халыкта аның бит гадәти теге саклау көче бар дип та ышану көчле иде. Чөнки менә Аятул Курси Коръәндәге ул инде икенче сүрәдәге 255-нче аят Аллаһ Тәгаләнең төп сифатларын язып әйтеп күрсәтә торган. Һәм аның Аллаһ Тәгаләне һәр вакыт уяу, һәр вакыт сакта торуы турында да анда аят бар. Аны ялкынсызлык басмый, ул һәр вакытта уяу һәм бөтен күкләрне, җирләрне тотып тора дигән сүз бар анда. Һәм кеше үзен Аллаһ Тәгаләнең гыйнаяты, ярдәме астында итеп сизә менә шуңа күрә. Гадәттә менә бу шамаилләрдә шушы Аятул Курси язылган була иде. Төрлеләр бар иде әлбәттә. Анда сахабаларның исемнәре, Аллаһның исемнәре, төрле исемнәре, Мөхәммәд пәйгамбәрнең ниләре, аның гүзәл сифатлары менә шулар язылган иде. Менә бу тугра белән шәҗәрә алар бит инде безнең борынгыдан килгән, шулай бит. Туграсы инде аның тамга гадәттә хәлле кешеләр ясаткан булса кирәк, һәм кайбер кешеләргә әле минемчә рөхсәт тә ителмәгән була заманында. Шәҗәрә элек-электән килә. Ул бигрәк тә теге югары дәрәҗәле аксөякләрдә була, мырзаларда.
имамнарда, муллаларда. Чөнки ул замандан бирле килә шушы бер сословие кешеләре үзара гына нитәләр, туганлашалар, кыз бирәләр яки өйләндерәләр. Һәм менә шуңа күрә аларның теге электән килә торган, ата-бабадан килә торган шәҗәрәләр була. Һәм бер әле бит әле авылда теге крестьяннар, нигездә крестьяннар гына яши торган авылда яза белүче кеше берничә генә, шушы имам иң беренче чиратта. Һәм ул язып та калдыра. Һәм менә шушы шәҗәрә электән килә, мирзаларга бу үзләренең элеккеге титулларын саклау өчен. Менә бу фамилия бит мирзаларда гына сакланып калган. Мәсәлән, менә минем хатыным ягыннан мирзалар. Аларның берсе Исанбай 1724 елда бер авыл төзи һәм менә шушыннан соң килгән авыл Исанбай дип атала. Һәм шуннан соң килгән бөтен бабайлар Исанбай фамилияләре. Менә минем хатыным Исанбаева иде. Һәм менә минем кайныш Исанбаев, аның улы Исанбаева. Бит крестьяннарда үзенең атасының исеме фамилия булып йөргән иде. Менә шушындый шәҗәрәләр элек-электән бар. Менә безнең зур галимебез бар, Марфил Әхмәтҗанов, аларны электән җыю белән шөгыльләнә. Безнең тел, әдәбият, сәнгать институтында алар җыелганнар, бик күп алар. Менә ул инде элеккеге безнең кайдан килгәнне, бабаларның каян килгәнлеген күрсәтә торган бик югары зур документ. Тугры ул бездә гомумән булмаган. Тугры ул төрекләр иҗаты. Төрек султаннарының тугралары булган. Ул тугры билге дигән сүз. Билге, байрак, элеккеге һәрбер хәрби бүлекчәләрнең үзләренең билгеләре булган, шуны ту дип йөрткәннәр. Үзләренең байраклары булган, 10 меңлек кеше нидән төркемнәрдән торган. Аннары менә бу ислам динен кабул иткәннән соң инде бу билгене гарәби язу белән яза башлаганнар. Бигрәк тә төрек султаннары үзләренең фәрманнарында, грамоталарында, хатларында шушы туграны куя торган булганнар. Аның анда аның кем икәнлеге язылган, султанлыгы һәм исем язылган. Ягъни тугра безгә күбрәк мәҗүсилектән килгән булып чыга, шулаймы? Мәҗүсилектән үк килә, Тамга хәзер дә яши бит инде. Әле менә бу Тамга дигәннән, Тамга ул һәрбер авылда һәрбер кешенең нәселенең үзенең тамгасы булган. Һәм менә бу никах вакытында анда бит дур шахид булырга тиеш. Һәм алар кул куярга тиеш булганнар. Имамны бит ул алып бара бит кенәгәсе. Һәм менә монда ник күбрәк тамга куялар. Ни өчен тамга? Аның кайсы берсе кулда куя белә, гарәп язу белән, ләкин ул озак. Һәм бу аңа күнекмәгәндә, чөнки ул крестьянның һәрберсенең өендә каләм дә юк, кагаз да юк, ни дә юк. Тамга ике эшчелектән тора. Шуңа күрә хәтта яза белән кешеләргә тамга гына куйганнар. Менә анда бик күп тамгаларын күреп була, бу шушы шаһидләрнең тамгаларында. Менә туграны аны безнең заманда мин кертеп җибәрдем. Чөнки мин белән бу тугра султаннарның да, анда Кырым ханнарында туграларын беләм, төрек султаннарының тугралары Кырым ханнарына, алар бит инде Төркия протектораты булып торган Кырым ул вакытта. Һәм алар Россия белән бик нык хат алышканнар. Россиянең ул вакытта бит әле Иван Грозный хәтле куласында була, төркләр куласында. Һәм шушы менә хәзердә архивларда саклана. Менә безнең Россия дәүләт борынгы акытлар архивы бар. Менә шушы тугралар хәзер саклана. Мин аларны белә идем, өйрәндем һәм менә беренче эшләрне эшли башлагач та инде 90 еллар башында үземнең дусларга, ниләргә ясый башладым, бигәр тә шагыйрьләргә. Шуннан кирип китте ул. Менә архив дигәндә минем соравым онытылып кала язган. Нәҗип абый, сез бит инде әйттем, 30 елдан артык кулъязмалар бүлегендә эшләгән. Безнең менә узган гасырның 90-нчы елларында ничектер демократия җилләре исү белән архивларыбыз да ачылды күпмедер дәрәҗәдә, моңарчы тыелган әдәби фондларыбыз да халыкка кире кайта башлады. Менә әле теге чыгарга ярамый дигән мөһер сугылган безнең әле мирасыбыз бармы анда, юкмы? Минемчә, әдәбиятта юктыр дип уйлыйм мин. Чөнки теге дини әйберләрне чыгарга рөхсәт аны һич кем тыймады. Пәйгамбәрләрнең кыссалары, кыссаятыр әнбияләр чыкты бит инде, башкалар чыкты. Мин үзем тур китап чыгардым борынгы әдәбият буенча. Аларның күбесендә дини иштәлек бит инде, барыбер дини рух бар, гадәттә теге дөньяви әсәрләр булса да бар иде,
менә бу интим характерда язылган поэмалар, менә аларны әлбәттә чыгарырга ярамый, әлбәттә. Чөнки ул теге анда 8 туп-туры бөтенчек бар, шулай язылган менә. Менә еш кына бигрәк тә шагыйрьләр һәм композиторлар авызыннан ишетергә туры килә шундый сүзне, иҗат ул шундый әйбер, аңа акча түләсәләр дә, түләмәсәләр дә, аны тыеп торып булмый, шигырь күңелгә килә языла, ки күңелгә килә языла. Менә сезнең иҗатта ничек? Бу әйбер, ул иҗат булып киләме, әллә ул сезгә эш кебекме кабул итәсезме аны? Мин аны төрлечә, мәсәлән, заказлар буенча да эшлим, ләкин үз күңелем өчен дә эшлим. Әгәр дә миңа бер мотор борынгы әдәбияттан шушындый фәлсәфи эчтәлекле мотор шигырь, ике юлдан гына торган шигырь икән, мин аны әлбәттә язарга күңел омтылып тора. Бүгенге көндә дә шундый әйберләр бар. Мәсәлән, Хисрау шигырен әсәрендә ул теге Низами Ганҗавиның атаклы фарсы шагыйре 12нче гасырда иҗат иткән шуның Хисрау шигыренең Кутып дигән безнең шагыйр ясаган зур шигъри поэма, бик нык татарча искиткеч теге шушы халыктан алынган ниләр бар анда, мәкалләр, афоризмнар бар. Аларны язарга минем әле һаман да кулым җитмәй. Кайберләрен яздым инде. Ул чиста үзебезнең әллә кайчангы борынгы татар әдәбияты. Менә андыйлар бар шактый. Мин аларны инде үзем өчен эшлим, ләкин алар чыгалар әкренләп. Ул минем күргәзмәләрдә чыга. Мәсәлән, мин башта инде теге мирас журналын чыга башлагач, әлбәттә менә кирәк булган өчен эшләдем. Чөнки тапшырый миңа, 4нче биттә минем һәр вакыт чыгып барды ул, һәм бөтен эчтәлекне мин үзем миңа син бу темага язалы, син менә моны дип язмадылар. Чөнки мин әдәбиятны белгәнлектән һәм ул заманда нәрсә халыкка нәрсә соралып торганлыгын мин яхшы аңлый идем. Һәм әкренләп минем шунда бер 20дән артык шамаилем чыкты бу мирас журналында. Ягъни бар иҗатта, эштә, сәнгатьтә ул кирәк дигән әйбер дә бар. Кирәк дигән әйбер дә бар, һәм менә безнең рухың аңа бер тиген акча түләмәсәләр дә, син барып эшлисең. Менә шул фикерне дәвам итеп, минем эшем әхлакый һәм матди канәгатьлек китерә. Менә алар икесе бер юлы канәгатьлек китергәндә инде бу гомумән әйбәт күренештә. Бу гармония бит инде бу әйме. Менә канәгатьлек бер генә яклы булса, яисә иҗади яктан гына, яисә матди яктан гына, ул вакытта сез ниндидер дискомфорт дип әйтегез, сизәсезме, әллә ул ничектер менә шундый эш процессында үтелеп китә? Мәсәлән, мин менә шактый гына заказлар буенча эшлим, анда бит инде гел бер төрле эшләр булып чыга. Мәсәлән, шәҗәрәләр. Ул миңа ул хәтле теге не бирми. Иҗат рухи канәгатьлек, просто минем гаиләмне алып бару өчен материал мөмкинлек бар, мин аны эшлим. Кайберләр менә шул шамаил заказы итәләр инде, билгеле бер тема минем карап алалар, минем үрнәкләрне шуның буенча. Ләкин менә минем бит инде күргәзмәләрем бар. Күргәзмәләр өчен инде мин нидә булса иҗади әйбер иҗат итәргә тырышам. Ләкин вакыт эшкала иҗатка. Тукай премиясе турында хыяллана да алмый идем дигән булгансыз. Ни өчен? Мин инде ул кадәр үземнең иҗатымны бик югары дәрәҗәдә дип санамадым. Бу тыйнаклык билгесе сезнең менә ичке тыйнаклык. Бәлки мин һәр вакыт миңа һәр уңышлар соңлап килә иде. Һәм мин ашыкмый идем. Ләкин килә иде. Һәм мин бәлки сиземләү булгандыр. Мин инде мине сизеп алдылар, мәсәлән, безнең институт директоры Мирфатик Закиевич 98нче елны Нәҗип син бит әйберләрен күп чыгып тора. Мирас журналында әйдәле сине Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесенә тәкъдим итте дип ул мине этәреп җибәрде. Яз документларыңны җыйып бир дип минем арттан итеп җибәрде. Мин югыйсә аны итеп җибәрде. Тиккә торган булды. Монда да миңа күп кешеләр әйтә торганнар, сиңа вакыт җиткәндер инде. Әйдә Әнвәр Хәйри мәсәлән башкалар. Менә шулай итеп. Насыйба җитте. Вакыты белән бернинди каршылыксыз ул мин аны. Менә Нәҗип абый, сез бит инде әйткәнемчә әдәбият галиме даими һәм әдәбият сәнгать әһелләре арасында сез хөрмәт иткән кешеләр бик күп. Шуларның берсе мәсәлән Гаяз Исхакый, әйме.
ул сезнең өстәл китабыгызда булып тора кайбер әсәрләре Гаяз Исхакыйның. Менә Гаяз Исхакыйдан бер генә цитата китерәм, аннары фикеремне дәвам итәрмен. Татар булып калу шарты милли телдә мәгариф дигән. Әлбәттә. Менә сезнең эшендә бит милли проблемалар ул ят нәрсә түгел. Белүемчә, үз чорында сез татар сыйныфлары, татар мәктәпләре ачуда башлап йөрүчеләрнең берсе булгансыз. Менә бүгенге көндә әйтик, Россиядә, Татарстанда милләт булып яшәр өчен, үсәр өчен безгә бөтен мөмкинлекләр дә бармы, юкмы? Менә 90-нчы еллар башында менә бу ирекләр чыккачта без менә безнең Равил Әмирханов белән тагын тарихчы без халыкка йөреп, җыеп, менә татар гимназиясе булдырыйк дип йөрдек. Шушы үзебезнең Иделбуе районында, анда 40-нчы мәктәп артында бар иде элеккеге пионерлар бер филиалы, пионерлар йортының филиалы. Менә шушында 3-нче гимназия ачып җибәрдек. Менә шунда татар балалары җыелдылар ул вакытта. Тигел татарлар гына иде. Һәм монда гарәп телендә өйрәтә башлар, башкаларында яшьле укытучылар килде. Аннары ана игътибар итеп Камил Шамилович ул вакытта махсус татар гимназиясе салдырды. Өр-яңа гимназия, шушы Җиңү проспектыннан ерак түгел. Минем 3 улым да шушы 16-нчы гимназияда укыдылар. Һәм ана телендә. Ана телендә. Менә мин шуңа шатланып бетә алмыйм. Менә бүген көндә дә минем 3 улым да рәхәтләнеп минем белән татарча сөйләшәләр һәм нокларында татарча үстерергә тырышалар. Идә тел татарча әлбәттә. Ләкин үзегез заманны беләсез, балалар бакчасына кирдеме бала, инде русчага күчә, шулай бит. Менә мин оныкларым өчен борчылам әлбәттә. Бу ситуацияны ничектер менә уңай якка үзгәртә алабызмы, без юкмы? Уңай яктан үзгәртү өчен дәүләтнең ирекле булуы кирәк. Үзенең укыту программасы, мөстәкыйль программасы булырга тиеш. Һәм мәктәпләрдә дә менә русларга мин теге татар телен көчләп өйрәтүне бер дә хупламыйм. Алар өйрәнмәячәк бер кайчанда. Һәм булсын һәрбер районда берничә татарлар гына укый торган мәктәп. Шулар гына керсен, катнаш мәктәпләрдә булсын. Булсын рус мәктәбенә сайлап алырга мөмкинлек булсын. Андый мөмкинлек юк бит. Мәсәлән, минем кичкенә улымны үткән ел 1-нче класска кертү өчен минем улым аны хәзерлек курсларына 2-нче гимназиягә йөртте. Менә безнең шушы Шамил Усманов урамындагы. Ләкин ерак аны йөртә, чөнки алар еракта торалар, Вишневский урамында, якында нигә бирергә мәҗбүр булды, мәктәпкә инде гимназиягә бирергә мәҗбүр булды. Андый мөмкинлекләр юк бүгенге көндә. Һәм менә андый әләнең татар гимназиясе дигәндә әкренләп менә үзгәрә бара, һәм рус теленә күчә бара. Үзегез беләсез инде, татар теленә күп мәгънә дәресләр белдергән. Ул проблема әлбәттә. Милли телдә мәгариф юк икән, бу этносның яшәве бик әз. Минем еш кына үз-үземә милләт булып саклану өчен нишләргә дигән сорау бирәм. Бу сорауга сез үзегез менә җавапта бирдем инде. Менә милли телдә мәгариф чынлап та Гаяз Исхакый алдан күргән ул милләтнең идеологы. Ул шул заманда инде бу коммунистлар ничек булачагын, ничек эш итәчәкләрен, ничек татар телен бетерәчәкләрен, ничек укымышларын юк итәчәкләрен алдан ук әйтеп биргән кеше. Һәм нәкъ шулай булып чыкты да. Менә без Казанны бөтен татарның башкаласы дип әйтәбез бит инде. Бу чыннан да шулай, бөтен татар халкының үзенең башкаласы итеп кабул итә. Менә безнең башкалабызның йөзе ул аның ни дәрәҗәдә татарлык калды. Башкалабызның йөзе. Сез бит инде рәссам буларак та менә аны күрәсез. Күрәсез, катнашканыбыз бар бизәү эшләрендә. Бу проблема булып тора әлбәттә. Безнең менә шушы Кремльдән башка, Кремльдә ярый безнең менә бу Сөембик манарасы әллә каян чыгарып тора, үзебезнең мәчетебез, урыны матурыймы. Шушы гына безнең теге татар милләте икәнен күрсәтә торган урыныбыз. Башка урыннарда бит андый билгеләр бик әз. Менә бер билге безнең менә заманда Камил Шамилович вакытында Тукай иҗатына багышланган стела куйдылар. Игорь Николаевич Башмаковның белән сәгать таблолары белән бергә анда Тукайның әсәрләре белән скульптуралар композициясе, 3 төрле композиция, 3 шигырь
Шул вакытта миңа Игорь Николаевич башмак мөрәҗәгать итеп, мине беләде инде ул, әйдә әле моны миллирәк итеп эшләгәл дип, нәрсә эшләргә була дип сорады. Һәм без сәгать табулаларында шушы шигырьләрдән бер-ике булса язарга булдык. Һәм минем башыма килде, бу безнең бит татар телендә соннар бик кыска, бер-ике җирле, бер җирле, ике җирле, өч бер җирле. Тукта бит булардан җиңелгән композиция ясап була дип уйладым да мин, һәм шушыларны мин сүз белән яздым, 12 әһәтле. Ул менә шундый кызыклы бер татарча әйбер булып чыкты. Ул бәлки дөньядагы бердән-бер сәгатьтер цифр урынына сон язылган. Менә шундый әйберләр бик әз бит бездә. Мәсәлән, бездә менә хәзер яктылык белән эшләү бик көчлеме? Бүтән теге элмә такталар, башкалар, аннары ниләрнең аларны бит гарәп язу белән язарга була. Мәсәлән, менә Камал театрында анда бер гарәп язу да юк. Аны ерактан ук шушы Камал бит Галиәсәр Камал үзе гарәп язуында бик матур язучы булган. Шушының исеме Камал театры дип гарәп язу белән татарча язып куйсаң, нәрсә була? Мондый биналар бик күп. Менә буш биналар, буш ниләр, татар орнаменты юк. Менә сен Үзбәкстанга барасың, Ташкентны карыйсың, бөтен җирдә үзбәк орнаменты. Бездә бит шушы гаҗәеп матур орнаментыбызны да куллану юк. Менә язу дигәннән, Нәҗип абый, безнең митинне милләт үз биографиясында дип әйтик, мин әле Болгар чорыннан башлап әйтәм. Булгарга кадәрге теге алфавитларны күз уңында тотмыйм. 3 алфавит алыштырган милләт әйме. Гарәп, аннан латин, аннан кириллица. Менә бу алфавитларның менә шулай алышынуы безнең милләт өчен, безнең мирас өчен, безнең киләчәк өчен, бүгенге без өчен ул ни дәрәҗәдә аның менә тискәре нәтиҗәсе булды. Тискәре нәтиҗәсе бик зур регресс бу. Бердән без борынгы 28-нче елны ук безнең латин графикасына көчләп күчерделәр. Безнең ул вакытта бөтен төрки халыклар янәшәдәге шушы язу белән язалар иде. Безнең теге нидә аерма бар фонетикада, ләкин сүзлек составы бер диярлек. Шуңа күрә без үзбәкләрнең язган әйберсендә, азәрбайҗаннарның язган әйберләрендә, төркмәннәрендә рәхәтләнеп үзебезнең шикелле итеп укыйдык. Бу гарәп язуы белән. Чөнки андагы сузыклар бит гарәп язганда бик сирәк кулланыла. Аны үзеңнән үзе теге нитеп китерәсең, күнеккән буенча. Менә без шулардан аерылдык. Бөтен бердән төрки халыклардан аерылдык инде. Аларның әдәбиятыннан аерылдык. Өченчедән үзебезнең галәмәт зур байлыктан аерылдык. Алтын урда чорыннан килә торган, Кол Галиләрдән килә торган зур көчле әдәбияттан аерылдык без. Әле тагын аерылдык 19-нчы гасырдагы көчле әдәбияттан, басма хәлдә чыккан әйберләрдән аерылдык. Шулай бит безнең ни хәтле безнең 19-нчы гасырда шагыйрьләребез барлыкка килә. Нидән Кайым Асырлардан, Тукайлардан, башка Фатих Амирханнардан башлап, башкалардан башлап инде гаҗәеп зур. Алар барсы да күбесе халыкның инде җитмәде аңа мөмкинлеге дә. Аны бит җыеп яндырдылар заманында, бикләп куйдылар бөтенесен күбесен. Дини әсәрләр гомумән тыелды, Коръәннәрне. Һәм бу шактый авырлык китерде. Аннары латин графикасында да шактый әйберләр чыккан иде. Әле 20-нче баштарак инде ирекләр чагында шактый язучыларның әсәрләре безнең латин графикасында басылды. Аннары инде менә аларында укый алмый башладылар. Менә латин графикасы дигәннән безнең бит кире латинга кайту ниятләре булды. Республикада. Менә сез ул чорларны яхшы хәтерлисезләр. Бер төркем җәмәгать эшлекләре, депутатлар, язучылар, сәнгать әһелләре дип әйтик. Сез бу инициативада кайсы яклы идегез? Латинга кайту яклымы, әллә кириллицада калу яклымы? Мин латинга кайту ягында түгел идем. Чөнки мин аны сизенә идем, бу әйбернең бетәчәген. Чөнки мөмкинлек без Россиянең уртасында hiç ninde bizge mümkünlük girmeyeceklerini anlaydı. Yani bu real түгел иде. Başka respublikalardan şekillengen devlet түгел, biz Россия devlet içinde bizge hiç ninde irik bulmaz idi onun için. Mesela bugün günde kuşeler neler, Kazaklar, başkalar, Azerbaycanlar
Аларның үз дәүләтләре бит. Алар нәрсә телиләр, шуны эшлиләр. Менә Союздаш республика, шул элеккеге Төркия республикалары, алар әкренләп күчә бит инде. Әкренләп күчә баралар. Без бит инде бар, менә безнең уртак мирасыбыз Төрки дөнья. Без алар белән тагын да ничек Ераклашабызмы? Ераклашабыз, әлбәттә. Тагын да бу уккын зурая дигән сүзме? Зурая. Чөнки менә син бу казакларның теле бит инде аның үзе бик нык аерыла безнең телдән. Аларның теге ни Мәскәүдә булмас инде көтүчеләр теле. Бик гади теге анда фарсы, гайрәт фарсы сүзләрдә бик әс. Булганнар да үзгәртелгән. Мәсәлән, мәгърифәт дигән сүзләр марифат диләр име. Шуның кебек бик нык гадиләштерелгән үстәләренә. Һәм күп нәрсәләре аларның латин графикасында ничек әйтелә, шулай языла. Ул безгә бөтенләй ят. Без аны аңлый алмыйбыз. Мәсәлән, мин үзем төрек телен ярый суык беләм. Ләкин мин теге гарәп язуылы төрек телен беләм. Мин аларны укыганым бар, җиңел аңлашыла. Ләкин бүгенге латин язуындагы төрек миңа ярып чыккысы урман кебек тоела. Мин тизгенә аңлаша алмыйм. Менә ул нык төрки халыкларын бер-берсеннән аера, әлбәттә. Тагын да аера. Әйе. Нәҗип абый, менә сәнгатьтә бит инде, иҗатта һәрберсе менә минем шундый планнарым бар. Мин әле шундый үсешкә ымтылам дип яшиләр, кайберәүләр әйтә. Сез нинди булса, менә хыял план белән яшисезме? Әлбәттә, яшим. Һәр кеше бит ниятли, ният бит инде ярты гамәл дип әйтәләр. Менә минем хыялым бар, менә бу Хисрау шигырендәге безнең чын татарча афоризмнарны матур шамаилләр итеп язарга, аларны бөтен халыкка аңлатырга, белсен халык үзенең нинди кыйммәтләре бар икәнлеген, нинди көчле иҗатчылары булган икәнлеген. Аннары минем менә тагын Шәйхзада Бабишның исемнәр бакчасы дигән әсәре бар. Анда 40 хатын кызның исеме һәм шуларга карата мактаулар язылган. Менә мин шушыларны, шушы шигырьләрне матур итеп эшләргә телим. Шушы исемнәр белән аларның тугры рәвешендә һәм шигырьнең үзендә китереп. Һәм монда гарәп язуына түгел, һәр кемгә аңлатыр өчен кичкенә генә булса да кириллица белән. Менә бу минем хыялым, әлбәттә. Бер матур, бер шушындай тулы бер цикл иҗат итеп, шуны күрсәтү. Минем белән бер циклым башланды. Ул минем татар милләтенең бөек шәхесләре сериясе. Ул безнең менә Тукайдан башланды. Анда Каюм Насыйри да, Шәйхәт Мәрҗани да, Риза Фәхретдинов да, Аяз Исхакый да, башкалар да бар. Хәзер анда 11 кеше минем. Менә иң соңгысы әле Хадият Ласый. Әле күптән түгел эшләдем, һәм күрсәттем мин аны. Менә ул эштә дәвам итә, әлбәттә. Әле ул бер 20ләп минем шушындай эшем булырга тиеш, бер цикл булырга тиеш, әлбәттә. Теге һәр кем инде хыял белән, ният белән яши. Аллаһы Тәгалә гомер бирсә, әлбәттә булыр дип уйлыйм инде. Амин, шулай булсын. Ниятләгән эшләрегез тормышка ашсын. Сезгә инде иҗат уңышлары һәм иң мөһиме сәламәтлек теләп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә.